Эфирда хабарлар программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар хакында кыскача. 4-нче Көнчыгыш икътисад форумы Татарстанга инвестициялар җәлеп итүдә нәтиҗәле майданчык. Мы готовы сопровождать эти проекты, готовы предоставить самые лучшие условия. Татарстан президенты Владивостоктан нинди хезмәттәшлек килешүләр белән кайта. Радик Гыймаев репортажында. Зәйдә июнь айында булган шартлаудан соң зыян күргән йорт ни хәлдә? Менә шушы подъездны алдык инде без кешеләргә тизрәк ясар өчен. Төзекләндерү эшләре барышы белән Илшат Аюп кызыксынды. Су тоткынлыгында калганнар. Жары да уза алмыйлар. И скорый помощь та Алла сакласын килә алмый монда. Волга бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр үз участокларына үтә алмаганга гына түгел, су басуның башка аянычрак нәтиҗәләре өчен борчыла. Проблеманы Гөлназ Сәйфетдинова өйрәнде. Урманнан хастахана түшәгенә. Тошнота, рвота появилась, температура. Гөмбә җыючылар һәм аннан агуланучылар турында Илдар Сафиуллин. Татарстанда кызу шартларда яшелчәләрне алалар. Быелгы уңыш шатландырырлыкмы? Лаеш басуларынан Руслан Кысынҗанов. Татарстанда җитештерелгән машиналар Монголияны кызыксындыра. Хиндстан Казан вертолетларын мактый. Владивостокта узучы Көнчыгыш икътисади форумының Татарстан өчен беренче нәтиҗәләре бар. Бу дөньяның 60 иленнән вәкилләренең очрашу һәм эшлекле килешүләр имзалау урыны. Форумда Татарстан делегациясын Рөстәм Миннеханов җитәкли. Владивостоктагы бу күперне алтын күпер дип йөртәләр. Ул Босфор бугазы аша Русский утравына тоташа. Бүген Россиягә икътисади күперне монда Көнчыгыш форумына дөнья илләреннән җыелышлар салды. Бу Азия, Тын океан зонасыннан төрле ил башлыклары, халыкара оешма җитәкчелеге, эшмәкәрләр. Прежде всего, хотел бы пожелать вам успехов в продвижении бизнес-инициатив. Рассчитываю, что встречи во Владивостоке станут хорошей возможностью для налаживания надежных деловых связей, для плодотворного сотрудничества во всех регионах России. Татарның кунакчылыгы һәм стендларыбызның байлыгы катнашучыларны ерактан ук җәлеп итеп тора. Көнчыгыш икътисади форум кысаларында Татарстанның куәте күргәзмәдә тәкъдим ителде. Күзгә күз аралашу вакытында да җиткерлек мәгълүмат шактый. Мисал өчен Монголия президенты белән очрашуда. Безнең Монголиядагы өйдә бара торган предприятиеләрдә булганыбыз бар. Бүгенгә ике яклы багланышлар яхшы корылган. Уңышлы хезмәттәшлекне алга таба да үстергә телибез, диде Рөстәм Миннеханов. Татарстан нефть чыгаручы һәм аны эшкәртүче төбәк, машина төзелеше һәм авыл хуҗалыгы тармаклары ала киткән. Перспективада туризм һәм мәдәният, мәгарифтәге багланышлар. Халтмагаин Батулга Татарстан шиналары белән кызыксынуларын белдерде. Башлыча йөк ташу белән шөгыльләнә торган транспорт өчен алар күп кирәк. Монысы Азия, Тын океан төбәге яшь дипломатларының беренче конференциясендә катнашучылар белән аралашу мизгелләре. Корея, Япония, Вьетнам. Бүген Татарстан, Кытай, Көньяк Корея, Япония, Вьетнам, Малайзия һәм Сингапур белән багланышларны актив үстерә. Сүз сәүдә икътисади мөнәсәбәтләр турында гына бармый, фәнни, мәгариф һәм мәдәният элемтәләре дә җайга салына дип күзәтүләр белән уртаклашты Рөстәм Миннеханов. Безнең өчен дәүләт һәм муниципаль идарәне камилләштерү, кече һәм урта эшкуарлык өчен инфраструктура булдыруда уңай тәҗрибә алмашу мөһим, ди ул. Форум кысаларында Кытайның Сычуань, Чжэцзян һәм Шаньдунь провинциялары җитәкчелеге белән дә очрашу узды. Хезмәттәшлек юллары күрсәтелгән берничә документта тиешле имзалар урын ала. Господин Чжэцзюнь подписывает соглашение о торгово-экономическом, научно-техническом, социальном и культурно-гуманитарном сотрудничестве. Мы готовы сопровождать эти проекты, готовы предоставить самые лучшие условия. Хиндстан белән фармацевтика өлкәсендә хезмәттәшлек перспектив юнәлеште белдерде Рөстәм Миннеханов әлеге илнең сәүдә һәм сәнәгать министры Суреш Прабху белән очрашуда. Әле апрельдә генә президент җитәкләгән делегациябез Андхра-Прадеш һәм Теленгана штатларында булган иде. Бизнес форум үткәрделәр. Бүген Хиндстанда Татарстан вертолетлары оча, КАМАЗ йөк машиналары җилдерә. Нефть химиясе продукциясе киң таралган. Әле авыл хуҗалыгы, IT, фармацевтика, нефть һәм газ чыгару өлкәсендә хезмәттәшлекне үстерәсебез бар. Биредә үк Татарстан белән Мегафон компаниясе арасындагы килешүгә кул куелып, аның WorldSkills 2019 ярышларында цифрлы партнер булачагы расланды. Владивостоктан Радик Гыймаев, Марат Хусаинов, Яңа Гасыр каналы.
Татарстан бюджеты беренче ярты еллыкта 54%-ка үтәлгән, узган ел бу вакытка ул 50-гә дә җитмәгән була. Бүген Дәүләт Советында бюджет үтәлешен карадылар. Законда язылган бурычлар тулысынча финансланады икътисадчылар. Ел башыннан Татарстан казнасына 107 миллиард сум кергән, 11 миллиард сум максатчан программалар аша федераль бюджеттан килә. Иң зур файда исә нефть-газ сәнәгате, машина төзелешеннән. Яңа Шишмә районында бүген суд бинасы ачылды, аны 20 ел көткәннәр. Ул моңарчы район хакимияте белән бер түбә астына сыеша. Бүгеннән иркен заллар, күзәтү камералары суд барышын видео элемтә аша алып бару мөмкинлегенә ия булдылар. Мәхкәмәне Татарстан премьер-министры Алексей Песошин кулланылышка тапшырды. Здание суда не только украсит архитектурный облик нашего района. Мәхкәмә бүгеннән башка чыкты. Бер ел дигәндә әлеге бинаны тулысынча ремонтлап тапшыралар. Биредә түбә, барлык коммуникациялар, җиһазлар яңартыла. Усилия всех сторон привели к тому, что мы сегодня имеем возможность участвовать в этом мероприятии. Здесь и районная администрация, и судебное сообщество, и строители. Яңа бинаны премьер-министр карап чыкты. Биредә административ гражданлык һәм җинаять эшләрен карый алачаклар. Судьялар, хезмәткәрләр тулы составта саклана. Хәзер аларга эш өчен барлык шартлар тудырылган. Безнең хөкүмәт бу реконструкцияга акча бирде, 18 миллионга якын. Насың судебный департамент без 3 миллион жарым куштык. Менә шушындай мәһабәт, шушындай бүтән заман таләпләренә туры килә торган бина барлыкка килде. Яңа Шишмә районы суды хәзер барлык заман таләпләренә туры килә. Яңа бина исә үзе 400 квадрат метрдан артык. Шунысында әйтергә кирәк, гадел карарлар чыгару өчен монда хәзер барлык шартларда бар дип әйтерлек. Хәзер монда 2 зал бар, судьялар аерым кабинетларда утырачак, тоткарланучыларны залга үткәрү өчен аерым ишекләр каралган. Созданы условия очень хорошие. Судьялар өчен дә, халык өчен дә монда барлык шартлар тудырылган. Бу бит бик мөһим орган һәм ул шундый мөмкинлекләрдә эшләргә тиеш. Теләк бер монда килүчләр, мөрәҗәгать итүчләр аңлашып эшләсеннәр иде. Яңа Шишмә районы суды республикада быел төзекләндереләчәк. 5 мәхкәмә исемлегенә кергән, ел ахырына кадәр республикада бу эшләр өчен 120 миллион сум акча тотылачак. Яңа Шишмә районыннан Нияз Рахман, Александр Лабанов, Яңа Гасыр каналы. Зәйненгә шартлаган йортында яшәүчеләр фатирларына 1 октябрьдә кайта алачак. Хәзер монда 2 катны яңадан салалар, исегезгә төшерик. Газ йортта 22 июньдә шартлый. Эш урынында вентиляция торбасын чистартучы эшче үлә. 10 кеше хастаханәгә дәлегә, 100гә якын кеше туганнарына күчерелә. Фатирда хәзер нинди эш барганын Илшат Аюпов күреп кайтты. Валентина Веденеева инде 20 елдан артык штукатур. Бу йортны да булсын дип эшли. Наверное, шуйдыр инде кешеләргә безнең эшләгән. Шуңа күрә инде безне чакырдылар инде. Төзекләндерү эшләре Зәйнең Никифоров урамында урнашкан йортта бара. Исегезгә төшерәбез, 22 июнь көнне газ шартлап 18 фатирга зыян килгән иде. Хәзер биредә Зәйнең үзеннән һәм Әлмәттән килгән эшчеләр эшли. Алар сантехник урнаштыра, плита ябыштыра, электр чыбыкларын суза. Фатирларда ремонт тулы көченә бара. Пластик тәрәзәләр куелган, заманча җылыту системасы, бүлмәдәге электр розеткалар саны 4 тапкыр арткан. Менә шундый заманча матур ишекләр урнаштырыла. Газ шартлаганнан соң 5нче кат тулысынча, 4нчесе өлешчә җимерелгән. Диварларны яңадан салырга туры килә. Йортны торгызуга республика 22 миллион ярым сум бүлеп биргән. Төзүчеләр, шәһәр җитәкчелеге һәм дәүләт инспекциясе белгечләре эш барышы буенча иртә-кич киңәшә. Көн сайын 20-25 тирәсе шулай кеше эшли. Һәм инде безнең төзүчеләребез вәгъдә итәләр 27-28 числоларга сентябрьнең барлык эшләрне дә тәмамларга. Фатирсыз калган гаиләләргә вакытлыча яшәү урыннары бирергә әзерләр иде. Тик халык туганнарына күчә. Бүгенге көндә аларның җиһаз милекләренә килгән зыянны кайтару буенча махсус комиссия төзелгән. Зәйдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Юл урынында күл инде үрдәкләр йөзү бери, тиздән балык тотасы булыр диләр. Казан янындагы Волга бакчачылык ширкәтендәгеләр. Аларга хәзер үз участокларына турыга юл ябык, җаваплы оешмаларга юлланган хатлар моңарчы нәтиҗәдә бирмәгән. Нигә проблеманы хәл итү өчен чаралар күрер микән соң инде Гөлнас Сайфетдинова ачыклык кертергә тырышты. Кичкенә генә судан шушында зур күлгә әйләнде. Менә шунда уткаларда хәзер җыри башладылар инде монда. 2 ай дигәндә бакчага илтүче юл тулысынча су астында калган. Волга бакчачылык ширкәтендә яшәүчеләр җәй сайын шундый проблема белән очраша. Дорога вот идет. Без йөри торган юл яныннан торба уза. Инде җәй уртасында шул җирдән чишмә шикелле су чыгып торганын күрдек. Это вообще долгая история. Здесь труба, я думал, вот такая, там вот такая труба. Җәйне бакчада үткәрүче ханымнар инде труба буенча белгечкә әйләнгән. Бер яктан җамыйлар, икенче яктан
тагын ага башлый. Водоканал оешмасына да, халык контроліне де хабар еткенлер әлегә җавап юк диләр. Монда 300ләп бакча участогы инде 2 ай куркып яшиләр. Ясалма елга әкренләп түбәндә урнашкан йортларга кадәр килеп җитә. Хәзергә биредә берничә бакча участогына зыян килгән, җыелмый калган көзге уңышлары су астында кала. Размой тимирнеуын Алла сакласын. Нихәтле кеше хәрәм булырга мөмкин. Тар урау юлаша бакчачылык ширкәтеннән чыгып, тимер юлның икенче ягына узгач, без халык көтеп алган техниканың ниһаять килгән булуын күрдек. Насос куйганнар суны суырталар. Җаваплы оешма ни өчен проблеманы шундый дәрәҗәгә җиткерә? Водоканал оешмасында безгә язмача гына җавап бирделәр. Безнең оешма су агы турындагы гаризаны 3 сентябрьдә алды. Шул ук көнне су турбасының тишелгән урынын ачыкладык. Ул монда билгесез затларның җир эшләре алып бару сәбәпле килеп чыккан. Авария нәтиҗәләрен бетерү эше бу урынга килү юлларының су астында калуы һәм җир астында күп санлы коммуникациялар булуы белән кыенлаша. Хәзер суны агызалар, оешма 14 сентябрьгә эшне тәмамларга ышандыра. Су белән тәэмин итүдә өзеклекләр булмаячак диләр. Гөлназ Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Үзегездән борчыган мәсьәләләр хакында сез дә безнең редакциягә эш сәгатьләрендә 570-50-19 телефон номерына шалтыратып җиткерә аласыз. Татарстанда 22 мең тонна бәрәңге һәм 305 мең тонна шикәр чигендере алынган. Икесенең дә уңышы мулдан. Хәзер басуларда кәбестә, кишер, суган алу белән мәшгульләр. Аларны Казан халкы инде бу атнада ярминкәләрдән сатып алачак. Хәбәрчебез Руслан Хөснетдинов көзге уңышны Лоиш районының Нарманка агрофирмасында күреп кайтты. Нарманка кырлары яшел кызыл төскә буялган бу көннәрдә кишер алалар. Витаминнарга бай яшелчәне монда 30 гектарда утыртканнар. 2 ай яңгыр яумауда уңышта шагылырга тиеш түгел, суны махсус машиналарда сиптергәннәр. Можем поливать. Без бу машиналар ярдәмендә 500 гектар җиргә су сибә алабыз. Шулай ук 1,5 гектарда су турбалары сузылган. Әгәр дә быел бу җайламалар булмаган булса, уңыш күпкә түбән булыр иде. Кәбестәне быел 2 тапкыр күбрәк утыртканнар биредә эшләүчеләр аны кисеп тора, сатып алырга килгән машиналар төяп тора. Кәбестәне Киров, Удмуртиядан килеп алучылар арткан. Комбайнерлар бар, комбайннар белән алабыз яшелчәләрне. 2 атнада, 2 атна күп дигәндә 3 атнада без уңышны җыйып алабыз. Әлеге басуда Коля дип исемләнгән сортлы кәбестәне алып та бетергәннәр. Уңыш шатландырырлык дип биредә эшләүчеләр гектарыннан 40 тонна. Басудан җыелган яшелчә складка кайта. Агрофирманың шундый 6 саклау урыны бар. Биредә төп эш хатын-кыз җилкәсендә. Кәбестәгә нәрсәгәдер әз генә ажиотаж булып алды. Безнең аннарсын бик әйбәт сорт кәбестәләребез. Менә озак саклана торган кәбестәнең сорты Rection. Татарстанда 22 мең тонна бәрәңге һәм 305 мең тонна шикәр чигендере алынган. Бүген басулардан җыелган яшелчәне Җомга, Казанга һәм республиканың башка шәһәрләренә алып килә башлыйлар. Шимбә ярминкәләр ачыла. Лаиш районыннан Руслан Хөснетдинов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Татарстанлыларны кисәтә. Бүген төнне һәм иртәгә көн дәвамында республикада көчле яшенле яңгырлар яварга мөмкин. Яшен вакытында җилнең тизлеге секундына 17-21 метрга җитәчәк. Шуңа да карамастан көндез җылы булачак. Һава плюс 22 градуска кадәр җылына дип фаразлый синоптиклар. Республикада гөмбә сезоны башланырга өлгермәде, аның ямен инде куркыныч соннар бузды. Август ахырыннан Татарстанда 18 кеше агуланган. Әле бу шик түгел ди табиблар. Көчле яңгырлар көтелә, гөмбә булачак, димәк агуланучыларда. Алар арасында быел тәҗрибәле гөмбә җыючылар да күп икән. Сәбәбе нидә? Илдар Сафиуллин белгечләрдән сорады. Тяжелые пищи вы просто не усвоите. Соң булса да уң булсын дигәндәй Сергей Семенов хәзер табиб киңәшен тыңлаячак. Ул бүген иртән агуланып хастаханәгә эләгә. Кичә гаиләсе белән төп гөмбәсе җыган булалар. Күрәсең, кыздырып бетермәгәнбез ди. Иртә белән үземне начар хис итә башладым. Башта күңел булганды, аннары кыстырга тотынды. Кичә 7 чиләк гөмбә җыган идек. Ризыкны тиешенчә эшкәртмәү төп сәбәп булып тора да, быел гына 18 кеше агуланып табибларга эләгә. Ни гаҗәп, көпчелеге даими рәвештә гөмбә җыючылар. Самая большая ошибка. Пациентларның иң зур ялгышы алар табибларга соң мөрәҗәгать итә. Вакытны сакка сузган саен хәле катлаулана бара. Инде мөстәкыйль дәваланганда тузлы су эчәргә кирәк. Зоя Титова гөмбә җыючылар нәселеннән. Ул ялган һәм агулы гөмбәне бер күз сирпедән айыра. Җыеп артык калганын базарда сата. У нас грибники, вся семья почти. Без бөтен гаиләбез белән гөмбәчеләр, хәтта 3 яшьлек оныгымда нинди гөмбәне җыярга ярый, нинди агулы икәнен яхшы белә. Ләкин табигатьтә тәҗрибәлеләр дә ялгыша. Гөмбәләрнең 1500дән артык төре бар. Алар бер-берсенә бик ошаган.
Пошел сезон опять. Хәзер опять, ягъни төп гөмбә сезоны башланды. Охшаш гөмбәләр бик күп. Табигатьтә йөргән вакытта кәрзингә нинди гөмбә эләккәнен игътибар белән тикшерергә кирәк. Барысына да игътибарсызлык ашыгу сәбәпче. Белгечләр юл читеннән җимаска һәм алмаска куша, сатучының тиешле документын сорарга кирәк. Они проходят гөмбә сатучылар махсус санитар тикшерү узалар. Аннан соң барсы да тәртиптә булса, аларга рөхсәт кәгазе бирелә. Ел башыннан Татарстанда 28 кеше гөмбә белән агуланган, узган ел 32 кеше зыян күргән булган. Саннарның ортачагына шик юк, сезон башлана гына. Илдар Сафиуллин, Амир Залюшев, Яңа гасыр каналы. Татарстанның 3 районында кытыру шире буенча карантин ул Яшел Үзәннең Ореховка, Опасның Тонай-Турай һәм Тукай районының Таулык авылларында игълан ителде. Бу хактагы фәрманга президент Рөстәм Миңнеханов кул куя. Карантин вакытында йорт хайваннарын сату, аларны читкә алып чыгу, дезинфекцияләнмәгән тире һәм юнны тапшыру тыела, шулай ук сөтне кайнатмыйча эчәргә, авыру терлекне суярга да ярамый. Читтә туганнар Татарстанда яшиләр. Республикага ел сайын 179 мең мигрант килә. Аларга да яшәү уңайлы булсын, татарстанлылар да кыенлык тоймасын өчен мөнәсәбәтләрне ничек корырга. Бүген Кукмарада шул хакта сөйләштеләр. Монда Татарстан халыклары ассамблеясы утырышы узды. Район мисалында глобаль мәсьәләләрне чишү юллары хакында Фәрүзә Мәҗидова. Расписывает подковы из гипса в стиле гжель. Аларга нибары 4 яшь, милли бизәк төшерергә өйрәнгәннәр. Кукмараның йолдызлык балалар бакчасында рус, татар, удмурт, мари төркемнәре эшли. Этнокомпонент нигезендә телне дә, гореф-гадәтләрен дә төшендерәләр. Монысы Атлас Булатов исемендәге күп профильле лицей. Аның укучылары әнә шундый кием-салым тегеп киюче дизайнерлар. Дәресләрдә очпочмак та пешерәләр, бәлеш тә салалар. Монысы күп милләтле Кукмараның йөзе халык ансамбльләре. Бер очта татарча җырлыйлар, икенчесендә удмуртча. Татарстан халыклары ассамблеясы берлеге утырышы юкка гына Кукмарада узмый. Монда 29 милләт вәкиле яши. Бер җирлектә аркага арка терәп дус яшәүнең асылын район башлыгы шише. Әгәр барлык структуралар бу юнәлештә эшләсәләр, телне дә, гореф-гадәтләрне дә, милләтне дә сакларга үстерергә мөмкин. Татарстанның башка район башлыкларына да милли сиясәттә актив булырга чакыра Фәрит Мөхәммәтшин. Татарстанда яшәүче һәр халык үз телен, мәдәниятен саклар өчен җирлек булдырырга ярдәм итү, бу мәсьәләне аңлау кирәк ди. Проблемалар да шактый. Татарстанга мигрантлар күп килә. Бөтенләй күченергә дә вакытлыча килүчеләр дә бар. 179 меңнең 30 меңе теркәлмәгән. Если у вас по резиновым квартирам нет работы, грубо говоря, 100 человек приехало, а патент получило 10 человек, а где еще 90? И вот об этом никто никогда не думает. Яшьләргә дә игътибар җитми. Алар катнашында конкурс, фестивальләр, интернет-проектлар тормышка ашырыла. Әмма аз ди иҗтимагый оешмалар. Узган сайлаулар аңлату җитмәвен күрсәткән. Белем генә бирү түгел, тәрбия бирү мәсьәләсе аерым тора. Нигә дигәндә, менә үткән сайлауларда да күп кенә яшьләр төрле митинглар оештырдылар бит инде. Сәясәт митинглары да булды. Беләме, белмиме ул мәсьәләне яшьләрендә чакырдылар анда. Далой да далой дигән плакатлар кулларына тоттырып кычкырттылар. Район шәһәр җитәкчеләре дә, депутатлары да бу сайлау көненә җиткән мәсьәләләрне аерым яшьләр белән сөйләшә алмаганнар дип шундый фикергә килдек. Һәр кеше Татарстанда үзен өйдәгечә тоярга тиеш. Моңа халыклар дуслыгы йортлары ярдәм итә. Хәзер республикада алар 8, тагын берсе Әлмәттә ачылырга тиеш. Фәрүзә Мәҗитова, Андерсон Тальцев, Яңа гасыр каналы. Казанга Санкт-Петербургтан галәм күләмендәге күргәзмә килде. Казан Федераль университетының Лобачевский музеенда Гавриил Державинның Бог одасын каллиграфик күренешләрдә чагылдыручы экспозиция ачылды. Югары сәнгать әсәрләре белән ЮНЕСКО вәкилләре һәм Казан халыкара мусульман киносы фестивале кунаклары да танышып, югары бәя биреп өлгерде инде. Күргәзмә чыннан да үзенчәлекле, әлеге әсәр рус, татар, әрмән, француз, эстон, италия һәм башка күп телләргә тәрҗемә ителә һәм Россия рәссамнарының бай фантазиясе аша шундый илаһи сәнгать әсәрләренә әверелә. Самолет белән Казанга Державинның сынында кайтаралар, шагыйрьнең шәхси әйберләрен дә күрергә мөмкин. Ул иретә безгә беркайчан да антурында антмаска, ләкин без бар да Ходай балалары, менә Гавриил Романович ничек иҗат иткән, хикмәтне яраткан, халыкны яраткан и Ходайны яраткан. Менә без дә шулай яшәргә тиешбез.
Россияда ауыл жерлегендә урнашкан бердән-бер дәүләт театры быел 100 еллык юбилейын билгеләп үтә. 1918 елның декабрендә Әтнәнең Фазылҗан бай йортында «Бәхет кошы» дип аталган беренче спектакль куела. Шуннан бирле Тукай исемен йөрткән Әтнә татар дәүләт драма театры бер кайчанда тамашачы алдында ишекләрен япмый. Быел иҗат йорты беренче тапкыр Россиянең кече шәһәр театрлары партия проектында катнашып, матди ярдәм дә алды. Ул акчаларга 2 яңа спектакль сәхнәләштергән уйлыйлар. Беренче премьера исә 30 ноябрьгә билгеләнгән. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа гасыр каналында гына калыгыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра. Дәвамы. Катнашалар: Зәйнәп Фәрхетдинова, Закир Шахбан, Зөһрә Шарифуллина, Фердинанд Салахов, Филис Кахиров, Зөлфия Минхаҗева, Зинира һәм Ризат Рамазановлар һәм татар эстрадасының популяр җырчылары. 6 октябрь Пирамида. 15 сентябрьдә Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Казан агросәнәгать паркында узачак бакча бәйрәменә чакыра. Биредә сезне җиләк, җимеш, яшелчә күргәзмәсе, мастер-класслар, бакча кирәк-яраклары, үсентеләр ярминкәсе һәм күңел ачу программасы көтә. Шулай ук 15 сентябрьдән авыл хуҗалыгы ярминкәләре башлана. Рәхим итегез. Сезнең күзегез икеләнми. Эльдорадода 2 файда. Рассрочкага теләгәнегезне алыгыз. Яки киләсе сатып алуга бонус аласыз. Күп сидерешле LG суыткычы Супербаядан һәм 7600 картага бонус яки рассрочкага рәсмиләштерегез. Сезне Эльдорадода көтәбез. 19 сентябрь Габдулла Тукай исемендәге филармония концертлар залында Тәслимә Низаминың иҗат кичәсе. Рәхим итегез. Татарстанда 6 ел сайын уздырыла торган Ачык Республика телевизион эшләүче эшләрнең «Наше время» безнең заман иҗат фестиваленә старт бирелде. Катнашу шартларын bzzm.ru сайтында белә аласыз. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Встречаем золотую пору вместе с Chevrolet Niva. Выгода до 65 тысяч рублей. Настоящий полноприводный внедорожник от 555 тысяч рублей. Скидки при покупке в кредит и трейд-ин. Барс Авто. Официальный дилер Chevrolet Niva в Казани. Подробности по телефону 204 400. Улица Родины 1. В доме моем случилась беда. Мыши гуляли туда и сюда. Тогда приобрел я клей Котофей. И за неделю поймал всех мышей. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганичесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Сентябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта аяз һава, температура 23 градус. Пәнҗешәмбе көнне һава шартлары җәйне хәтерләтәчәк. Көн җылы, кояшлы, шул ук вакытта яңгырлы. Урыны белән яшен булуы көтелә, яшен вакытында көчле җил. Төньяк көнчыгышта җылылык 24 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида урыны белән явым-төшемнәр булачак. Температура 24 градуска кадәр.
Жума көнне температура төшә, шуңа да карамастан көн кояшлы булачак. Төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта кичке сәгатьләрдә бераз яңгыр явы көтелә. Температура 25 градус. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәледә төнлә карау төшәчәк, көндез исә җылы һава торышы көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда алмашынучан булытлы һава, җилкен яктан уртача тизлектә исә. Сентябрьдә көн белән төн тигезләшкән вакыт. Шушы сары яфракларга төренгән салкынча кичләрне якыннарыгыз янәшәсендә җылы итеп үткәрегез. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармта клиникасы. Европа стандартлары буенча Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Баш калабыз Казанда яңгыр явачак. Температура 26 градуска кадәр. Көн яктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 59%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.